это очередь. Социаль шелтерләрдә Әлмәт шәһәренең суд приставлары идарәсенә кирип тә чыгып та булмый дип зарланган видеолар яшен тизлегендәй таралды. Монысы инде Казанның Мәскәү белән Киров районнарындагы приставлар бүлегендә төшерелгән кадрлар. Монда да шундый ук хәл. Кеше күп, урын тар, ыгы-зыгы. Время второй час, почему не открываете? Тогда сейчас. Один человек принимает, вы сейчас вообще не попадете. Мондагы хәлләр теге роликтагы кебек үк. Чират ишек төбеннән үк башлана. Пристав янына икешәрләп кенә кертәләр. Два человека, пожалуйста, заходите. Миңа бер кагаз кирәк. Мин аны хәзер монда 5 сәгать көтәчәкмен. Потому что сначала ул яза, аннан соң начальникка бара. Әле мин монда инде жарты сәгать торам. Чират. Павел Улетин ярты елдан артык түләгән акчасын кайтара алмыйча интегә. Сегодня попасть никак не смог. Идарә җитәкчесенә үземнең гозер буенча кермәкче идем. Булмады. Дәүләт хезмәте порталы аша язылырга диделәр. Ләкин анда ул бүлекчә бөтенләй дә юк. Ярты ел менә шулай йөрергә мәҗбүрмен. Очереди постоянные, толкучки не пройти. Чиратның очы кырыена чыгарлык түгел, кайчак ишектән дә кирип булмый. Ни өчен халык чиратта торырга мәҗбүр? Без сорауны бүген суд приставлары хезмәтенә юлладык. Монда аңлатуларынча, хәзер бүлеккә электрон сайт аша язылып килеп була, әмма халык алдан килеп чират көтүне өстен күрә. Очереди возникают. Кешеләрнең күпчелеге үз вакытыннан алда килә. Хәзер бу таләп ителмәй. Без алдан язылуга сөнлек бирәбез һәм билгеләнгән вакытка гына килергә тәкъдим итәбез. Ни өчен чиратлар гел бер үк бүлекчәләрдә җыеласың? Идарәдә аңлатуларынча, кайбер биналар иске һәм анда урын тар. С целью минимизации очередей. Бу мәсьәләләрне хәл итү өчен без эш графигын үзгәрттек. Мәскәү районы идарәсе гражданнарны хәзер сишәмбе, пәнҗешәмбе, ә Киров районы чәршәмбе һәм җомга көннәрендә кабул итәчәк. Моңа кадәр ике бүлекчә дә бер үк бинада урнашкан, икесендә дә сишәмбе һәм пәнҗешәмбе кабул итә торган булалар. Бу атнада монда да Түбән Камадагы бүлекчәдә дә кабул итү көннәрен үзгәрткәннәр. Руслан Судинов, Рамзил Гарипов, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттүреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.